Яңа елдан пенсия фондының республика бүлеге күп функциялы үзәкләрдә 14 төр хезмәт күрсәтә башлый. Бу хакта хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә әйтелде. Быел күп функциялы үзәкләрдә 49 төр яңа хезмәтләр күрсәтү үстәлде. Кешеләр аларның кайсыларыннан күбрәк файдалана? Хәбәрчебез белеште. Хәзер гражданны күп функциялы үзәкләр аша судсыз да банкрот дип танырга мөмкин. Төп шарт бурыч суммасы 50 меңнән алып 500 мең сумга кадәр булырга тиеш. Документларны рәсмиләштерү өчен паспорт, гариза, кредитлар исемлеге нотариусның ышаныч кәгазендә җитә. Быел 417 гариза тапшырылган. Раньше за процедуру банкротства... Элек банкротлык процедурасы өчен түләргә туры килде. Яңа тәртип нигезендә бу процедура бушлай оештырыла. Түләү пошлинасы һәм башка түләүләр таләп ителми. Пандемия вакытында документларны күп функциялы үзәкләрдә рәсмиләштерделәр. Яңа хезмәтләр дә барлыкка килде. Автомобильне теркәү бик популяр. Моңа кадәр аны Җиңү проспектындагы үзәктә генә теркәп була иде. Киләсе елда яңа офис ачыла. Бирдә штраф түләргә, шулай ук машина йөртү таныклыгын алыштырырга мөмкин булачак. Где-то около 26-27 тысяч человек. 27 меңгә якын кеше машина йөртү таныклыгын алыштыру өчен мөрәҗәгать итте. Әгәр дә кешеләр портал аша мөрәҗәгать итә икән, бу арзанга төшә. Тик әлегә портал эшләми, кешеләр безгә килә. Хәзер барлык хезмәтләр дә интернет аша күрсәтелә. Быел 44 төр хезмәт күрсәтүне цифрлаштырырга планлаштыралар. Сегодня в республике 365 государственных и муниципальных услуг. Бүген Татарстанда 365 дәүләт хезмәте күрсәтелә. 7 төр хезмәт кенә тулысынча цифрлаштырылган. Булачак эшне күләмен чамалап була. Безнең бурыч 2021 елга барлык хезмәтләрне дә цифрлы режимга күчерү. Күп функциялы үзәкләргә көн сайын 15 мең кеше килә. Аларга 254 төр хезмәт күрсәтелә. Ания Габадуллина, Ралина Абрамова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.